Менә кызганычка каршы, стеналар менә шушындый хәлгә килде. Турай мәктәбенең спорт залы бу. Актүшәм каралган зиварларында ярыклар барлыкка килгән. 9 ел буе түбәдән су акты, шунлыктан мәктәп авария хәленә җитте ди укытучылар. Бар тик узган ел гына монда түбәне алыштыралар. Түбәләр ога башлады инде. Чөнки южный вариант ясалган, түбәләргә менә бассейн шикелле су җыела, кыш көне кота. Хәзер инде Аллага шөкер андый ни юк. Куркыныч юк инде, түбәләр акмый башлады. Мәктәпне 1996 елда төзиләр, шуннан бирле капиталь төзекләндерелми. Хәзер монда 45 бала белем ала. Хәзер үзе ремонт та юк, мәктәпне җабырга дигән сүз йөри инде. Шитовга җибәрү тоже әйбәт түгел. Татар мәктәбе юк безнең тирәдә. Ижовкада күрше мәктәптә рус телендә укыталар. Без балаларны саклап каласы килә, безнең авылны саклап каласы килә. Безнең бу мәктәпне без күреп торабыз, ул эшләячәк, ул тора әле. Безгә кирәк только ремонт. 30 ел эчендә 40 укучы мәктәпне алтын медаль белән тәмамлый, БДИ күрсәткечләре буенча алдынгылар. Бу мәктәптән чыккан бик күп кандидат медицинских наук, кандидат педагогических наук. Шаллада безнең үзебезнең укыта профессорыбыз Мухаммедшин Азат Габдулхакович. Бик күп врачлар чыкты. Әгәр мәктәп ябылса, шактый укытучы эшсез калырга мөмкин дип борчыла хезмәткәрләр. Безнең мәктәптә 13 укытучы, шуның 7се высшей категория укытучылар, белгечләр. Бүгенге көндә безнең 4 укытучыны күчерәбез диләрне менә Ижовка мәктәбенә, ә калган укытучылар безнең эшсез кала. Мәктәптән тыш биредә музей, китапханә һәм балалар бакчасы да урнашкан. Бер түбә астына аларны 2002 елда берләштерәләр. Аны жапсалар, мин үзем эшсез калам, минем баланы куярга урыным юк. Бүтән садикка җиртергә возможностьым юк. Без бу мәсьәлә буенча район башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Әле узган ел ук экспертиза бинаны авария хәлендә дип таныды диделәр монда. Түбәне алыштырыр өчен ул вакытта район бюджетыннан 2,5 миллион сум акча бүлеп бирелә. Мәктәпкә 30 ел булмаганлыктан ул чакта капиталь төзекләндерү программасына кертә алмыйлар. Проблемы сельских школ, они общие. Авыл мәктәпләренең барысында да бер үк проблема. 80-90 елларда аларны зур итеп 300 балага исәпләп төзегәннәр. Хәзер нибары 40 бала укый. Тиешенчә карап торырга акча җитми билгеле. Өстәмә акча да без түбән алыштырдык. Аннан капремонт программасына керер өчен экспертиза да уздырдык. Шуның нигезендә министрлыкка хат юлланды. Әмма программага кертмәделәр. Безгә Мәгариф һәм фән министрлыгында хәбәр итүләренчә, Турай мәктәбен 2024 елга федераль программа буенча ремонтланачак мәктәпләрнең алдан төзелә торган исемлегенә керткәннәр. Ул 30 ел элек төзелмәгән учреждениеләрендә төзекләндерергә мөмкинлек бирә. Аңарчы мәктәп ябылмасмы, моны яңа экспертиза нәтиҗәсе буенча хәл итәчәкләр. Аны башкарма комитет уздырырга булган. Шулай ук әти-әниләр бәйсез тикшерү уздырмакчы. Әгәр белгечләр балалар монда тагын 2 елга кала ала дисә, 1 сентябрьгә укырга киләчәкләр. Әгәр инде юк икән, укучыларны күрше Ижовка мәктәбенә күчерәчәкләр. Аларга анда 2нче сменага йөреп, татар телендә белем алу мөмкинлеге булачак, диләр районда. Мензелевск районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.